Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Соңгы араларда республикабызда бик күп мәдәни әдәби чаралар уза. Булгарда, Казанда, 23 июльдә Ага базар фестивале, узган атнада Печән базары булды. Менә шушы вакыйгалар арасында бер проект турында аерым сөйләшеп алу максатыннан безнең бүген студиядә кунак бар. Аулак и батыл проекты авторы һәм оештыручысы Сәрия Закирова. Исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез. Сәрия, менә 23 июльдә Булгарда Ага базар фестивале булды. Һәм аның кысаларында сезнең проект. Аулак и батыл проекты инде бер елдан артык яши, иҗат итә. Иҗади шәхесләребезне, талантлы, сәләтле балаларыбызны барлый һәм татар әдәбияты классикасын укыта. Бөтенебез бергә күмәкләшеп китап укыйбыз без. Буыннар арасында бәйләнешне сакларга тырышасыз сез. Аннан соң буыннар арасында бәйләнеш дигәннән без менә хәзерге яшь буынга гырыф-гадәтләребезне генә күрсәтмибез. Шушы чорда бүгенге көндә яшәп иҗат иткән талантлы шәхесләребезне дә күрсәтәбез. Иҗат куәсе булган балаларны да барлыйбыз. Алар арасында шигырь язучылар үзе курыкмыйча батыр булып менә шул кадәр күпме иҗади шәхесләр каршында үзләренең шигырьләрен укыялар. Аларга бәя бирелә. Буыннар арасында бәйләнеш безнең ныгый. Аннар бит мин белгәнемчә катнашучылар үзләре дә оештыручы шикелле үк сезгә һәр даим ярдәм итеп торганнар икән, әйеме? Менә әйтик, Тукай клубына килеп кердек. Клуб сәхнә безнеке, микрофон бар. Татар бөтен дөнья татар конгрессы белән бергә эшли башлагач, Данис Фәнисович әйтә, бу аулак үй булгач анда дип борынгы үй күренеше декорация булырга тиеш ди. Нәкъ менә декорацияларны безнең районнар алып килде. Безнең Апастан Каба килде, Тәтештән чиккән сөлгеләр килде, ашъяулыклар Яңа Чишмәдән килде, сандыклар Зәйдән килде, самоварлар килде. Шул кадәр бу сәхнәне матур татар ие итеп бизәп куйдык. Шулай уганнан соң безнең җыелма команда бар. Җыелма команда һәр районның финалист, абсолют җиңүчесе. Алар һәр районда бар. Үзләрен белеме белән дә, үзләрен сәләте белән дә көчлерәк итеп күрсәтергә тырышучылар. Һәм ул җыелма команда безнең Татарстан Язучылар берлегенең профессионал иҗат берләшмәсе белән бил алышты. Анда инде чынлап та бил алыш. Анда инде үзен күрсәтү, сәләтен күрсәтү, шул ук вакытта белемен дә күрсәтү. Басуга чыгып, җиләкле аланда менә алагы барышында яңгыраячак халык җырларын җырлашып, җиләк батыл ясадык. Анда инде басуга чыккач, кемнең нинди киң күңелле, кемнең нинди талантлы, кемнең ничек үзен күрсәтә белә, бар яктан да ачылдылар инде алар. Үзенә күрә бөтенесе дә җиңүче алар. Әйеме, бик зур эш башкаргансыз, Сәрия. Киләчәккә нинди планнар бар? Без менә бөтен дөнья татар конгрессы язучылар берлеге белән эшлибез һәм шулай ук эшлибез Мәгариф министрлыгы, Мәдәният министрлыгы белән бергә һәм мин министрлыкларга ярты ел сайын график төзеп, үзебезнең кая барасыбызны алдан хәбәр итеп, алар инде районнарга хәбәр итәләр үз чиратында, шулай итеп бергәләшеп эшлибез. Ярты елга планнар төзелде. Интернеттан күрәләр безне. Миндә бик күп хатлар бар. Безгә дә килеп чыгыгыз, без сезне көтәбез диләр. Һәм алар хәтта менә Әлмәткә барганда бөгелмәләр, без бармый калган районнар, үзләре җыенып килеп җитә алмаган районнар, алар инде ярты ел элек безне менә бу ярты еллыкта исәпкә алыгыз, без дә катнашыр идек дип теләк белдерәләр. Шунысы куанычлы. Сәрия, кылачыгыз киң, киләчәктә барлык теләкләрегезгә дә чынга ашырга язсын. Рәхмәт, аны шулай булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең студияда Аулак и батыл проекты авторы һәм оештыручысы Сәрия Закирова булды.